Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. 15 март яңалыклары турында киләсе ярты сәгатьтә. Авыллар бетү, халык саны кимү, тел югалу. Тырышкан кешегә эше бар, шөгылен таба. Россиядәге татар авыллары эшмәкәрләрен бүген нәрсә борчый? Җыеннан Рания Абдрахманова. Республикада төбәк юллардагы чокырларны ямый башладылар. Яңгырлар сәбәпле булуда чокырлар быел шактый артыграк. Ремонт эшләре кайчан төгәлләнәчәк? Бу хакта тулырак Инзилә Хусейнова. Киң кылачлы коткару. Кеше яшәгән урыннарны су басса, коткаручылар ничек эш итәргә тиеш? Әгәр дә буз ярылып кеше су астына китә башласа, вакыт ул минутларга түгел, секундларга китә. МЧС хезмәткәрләренең өйрәнүләрен Рүзәл Шарипов күреп кайтты. Бүген Казанда Россиянең татар авылларыннан килгән эшмәкәрләр җыены тәмамланды. Елга бер генә була торган очрашуның 3нче көне иң югары дәрәҗәдә узды. Глобальләшү чорында бердәмлек мөһим. Сез бүген шул бердәмлекне күрсәттегез. Пленар утырышта Рөстәм Миңнеханов шулай дип белдерде. Быел җыен 11нче тапкыр уза, анда катнашырга Россиянең 47 төбәге, 5 чит илдән 500дән артык эшмәкәр килгән иде. Алар туган авылларын, милләтне саклау өчен ниләр эшли? Бу хакта Рания Абдрахманова. Коридорда татар җырлары яңгырый, холда татар авылларында җитештерелүче продукция тәкъдим ителә. Һәр эшмәкәр Рөстәм Миңнехановка үз хезмәте турында сөйли. Татарларны җыючы чарага күреп милли мөхиткә ияләшеп үссеннәр дип, балаларын да алып килүчеләр бар. Бүген җыенда катнашучы иң яшь вәкилләр балалар бакчасына гына йөри әле, иң олысы Пензадан 78 яшьлек эшмәкәр. Аларның барысында бүген Рөстәм Миңнеханов шәхсән сәламләде. Глобализация чорында безгә бергә булырга кирәк. Без бергә булганда, менә үзебез күрәбез, менә шушы 11 ел эчендә нинди зур үсешләр бар. Безнең үзебездә, бүтән өлкәләрдә бернинди куркынычлык юк. Татар халкы югалыр, телебез югалыр, динебез югалыр дигән бернинди кайгы юк. Менә сезне күргәч, ничектер күңелләр күтәрелә, илебез гөрләп тора. Безнең татар халкы бу Россия илендә үзен матур итеп күрсәтә. Бүген Россиядә 4200 татар авылы бар. Шуларның 2000ннән артыгы Татарстанда урнашкан. Илдәге татар авылларын аларның тизеклеге, миллилеге һәм тырыш эшмәкәрләре аерып тора дип белгечләр. Раул Әкбәров Оренбург өлкәсеннән килгән, игенчелек белән шөгыльләнә. Бодай, көнбагыш, чөгендер чәчәләр. Авылларындагы 400 кешенең 25% аның хуҗалыгында эшли. Халкын эшле итүдән тыш ул туган авыл үсешенә ярдәм итүче дә. Мәктәпкә, садикка, клубка biz gaz kirttik. Bizning Abdulin rayonida 40 мәктәп иде, авылларда. Шуның хәзер калды 7-се. Калганнарын яу бетерделәр. Biz шуны yapmasınlar өчен дип, менә шул эшләрне эшкәрдек. Шул рәвешле Татарстаннан читтә яшәүче татар эшмәкәрләрен авылда бизнес булдыру гына түгел, милли мәсьәләләрдә борчый. Эш бала әтисе, эшмәкәр Рамил Идиатуллин бу хакта Рөстәм Миңнехановка сөйләде. Ул тел югалу куркынычын тоя. Аның белән килешүчеләр тагын бар. Безнең авылдашыбыз Рыкаил абый Зайдулла дөрес әйткән иде. Эшмәкәрләре булмаган авылның бүгенгесе юк, мәктәбе булмаган киләчәге юк. Шөкер Аллага, бездә барсы да бар. Мине бер сорау борчый. Ул хәзер инде балаларның телефон тотып, башка телдә сөйләшеп йөрүче балалар безнең авылда да була башлады. Ә бит һәркемгә билгеле, ана теленә, үз халкына мәхәббәт кечен яшьтән башлана. Күп балалы гаиләләр, әлхәмдүлилләh, 3-4 балада, 5 балада минем кебекләр бар, әлхәмдүлилләh бингесе. Татар телендә сөйләп, үзебездә инде бераз рус телен кушып сөйләбез. Балаларыбыз инде бингесегендә кардәшебез, шыгырдан кардәшебез әйткәнчә, телефон бәйләме инде, мультфильм бәйләме җыелаларда, урамга футбол уйнаганда русча сөйлиләр. Төмән өлкәсе эшмәкәрләре пленар утырышта үз бизнесы белән таныштыра. Янабаевлар тыкымлы сыерлар тота, хәләл продукция җитештерәләр. Үзләрендә намаз уку бүлмәләре булган глэмпинг оештырырга җыеналар. Кунакхана номерының уңайлылыгын табигатьтә ял итү мөмкинлеге белән берләштерелгән кемпингның бер төре.
Анда бердәм татар стилендә башкарылган намаз йорты, музей, парковка урнаштыру планлаштырыла. Шара Россия күләм саналса да, жиында чит ил татарлары да бар. Алар эчендә бу жиын зур мәгънәгә ия. Телебезнең гореф-гадәтләребезне бер дә онытмадылар. Балаларды да өйрәтергә бик нык шул эштә өстендә эшлиләр. Күбрәк олылар эшли. Бу жиын бик тә кирәкле жиын. Бу берләштерә, эшмәкәрләрне дә берләштерә. Бер-береңне тану монда, товарларны тану, илне тану, Татарстанны тану. Шу хәле яхшы монда продукциялар. Эш көн дәвамында эшмәкәрләр республикада нинди эшләр эшләнүен күрде. Әмма жиынның бурычы сезгә җитештергән продукцияне генә күрсәтү түгел ди республика рәисе. Максат милләттәшләрдән үрнәк алу. Һәммәгез монда килгән чыгыш ясаган иптәшләр, алар барысы да үз кешеләре белән нинди зур бизнес гына бару түгел, сезнең һәммәгездә дә үзегезнең татарлыгыгызны сакларга, шушы безнең гореф-гадәтләребезне киләчәк буыннарга җиткерергә, менә сезгә шуның өчен һәммәгезгә зур рәхмәт. Менә шундый булыгыз киләчәктә дә. Без кая гына барсак та татарлар белән очрашмыйча калмыйбыз. Сезнең проблемаларны урында шишергә тырышабыз ди Рөстәм Миңнеханов. Ул шулай ук мәсьәләләрне турыдан-турыда Конгресс ашада җиткереп булуына сызыклап әйтте. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Иртәдән Корстында татар базары эшләде. Быел беренче тапкыр җыенда татар брендларына игътибар зурдан булды. Мамык шәлләр, чигүле мендәрләр, татлы кебек ризыклар кунакларга тәкъдим ителә. Эшмәкәр үз эшчәнлеге темалары буенча бүленеп тә фикер алышты. Илнең төрле төбәкләрендәге татар авылларында яшәп, бу җирлекләрнең алтын баганасы булган милләттәшләребез белән Гөлнә Сәйфетдинова аралашты. Тирә-юньгә татар җырлары яңгырый, кунакларны сый-нигъмәт, милли бизәнү әйберләре, сувенирлар белән тулы өстәлләр каршы ала. Корстында татар базары гөрли. Милләттәшләребез монда тир түгеп үстергән һәм җитештергән продукциясын тәкъдим итә. Залдагы муллыкны күргәч, халкыбызның тырышлыгына тагын бер кат инанасың. Күргәзмәдә күз явыналырдай татар мендәрләре брендын да тәкъдим иттеләр. Күргәзмәдә күрәсез, Оренбургдан килгәндә күрәсез, Самараныкында күрәсез, сез монда. Әйтәм бит, монда безнең Башкортстанныкында күрәсез. Менә сайлап алынган мендәрләрне монда бүген татар эшмәкәрләре җыенына иң беренче чирканчык алдылар алар. Татлы бренды исә коктан төреп ясалган баллы күчтәнәч. Безнең әби бабайлардан калган. Аны онытып та җибәргән булганнар инде. Хәзер без аны табып, аны искә төшереп, аны яңартып, шулай итеп менә чыгара башладык. Анда безнең җиләк, җимеш, бал кертелгән, анары шикләвек кертелгән. Менә мөслим продукциясе белән кызыксыналар. Хәмәдишиннар кушчылык белән шөгыльләнә. Гаилә башлыгы бу эшкә сыйныфташы белән бергә 2005 елда алынган. Күрше авыллардагы иске биналарны да ремонтлап, халыкны да эшли итәләр, туган җиргә ямдә өстиләр. 11 меңгә якын икебезгә нәсел казларыбыз бар. 100 мең тирәсе тавык үстерәбез. Бәккәләр үстерәбез. Шулар казларын үскән казларны соеп, эшкәртеп сатабыз. Халкыбызны бакчачылыктан башка күз алдына китереп булмый. Йорты булса, ким дигәндә карлыган булса да утырта ул. Башкортстаннан Зәйруллиннар әнә шулай җиләк-җимештән кок ясый башлаган, быел зур цех ачырга җыеналар. Гектардан артык зур бакчабыз бар, анда бик күп карлыган, крыжовник, жимолость, виноград, 100дән артык алма, 40лап грушлар, бик күп әйберләребез үсә. Хәзер инде сорау килеп туды, нәрсә эшләтергә. Шуңа күрә без уйлаштык та, как ясап карарга уйладык. Выращиваем клюкву и голубику. У нас самая крупнейшая в России плантация. Быелгы җыенның үз ачышлары һәм үзенчәлекле кунаклары да бар. Шуларның берсе милләттәшебез Костромадан Александр Нургазизов. 300 гектар торфлы җирләрдә мук һәм нарат җиләк үстерә. Җыенда беренче тапкыр катнаша. Бу проект белән бергә экотуризм җәелдерә. Юллар яңара, авылда үсеш бар. Үзе үк авыл җирлеге башлыгы булган Александр эшмәкәрләргә бу эштә ярдәм күрсәтә. Сам наполовину татарин, мама русская, папа татарин, корни из Костромы и по материной линии, а основные корни из Татарстана. Менә шулай кайда гына яшәсәләр дә үз эшләрен булдыручы милләттәшләребез монда. Гаиләләре, хәтта күршеләре белән эшләүчеләр бар. Мордовияда бер 50 татар авылы, 50 татар авылыннан самый инде основной ул Аксенова, Белозерье, кайсы шал эшләрне алып бара белгән киңгә. То есть халал ризыклар чыга шал основной авыллардан. Эш брат объединились и начали производить үзебезнең продукциябызны.
козолотлар, сыровяленые колбасалар, ат итеннен. Только халал продукциямыз занимаемся. Бенгесекенде бездеки продукциябыз күп регионнарда. Күргәзмәдә әзер продукцияны тәкъдим итсәләр, аны җитештерү барышында нинди кыенлыклар туа, булар хакында аерым сөйләшәләр. Эшмәкәрләр өчен дискуссия мәйданнары эшли. Үсемлекчелек, терлекчелек, әзер продукцияны саклау һәм эшкәртү, авыл хуҗалыгы техникасы 8 залда 8 тармак буенча фикер алышалар. Бу эш белән кайда гына шөгыльләнсәләр дә уртак мәшәкатьләр. Әлеге очрашулардан соң аларда файда алып кайтырга тиеш. Безнең кооперировать итәрсә килә, желательно. Башка районнар белән, башка өлкәләр белән кооперировать итәргә кирәк. Бер-берсенә иштәсе килә, алар ничек эшлиләр. Сбыт вопросы. Потому что сбыт булмаса продукцию үстерүүнүн файдасы жок. И, значит, резерв зерно должен быть готовый. Резерв зерно, значит, годовой. Запас. Анын үчүн зернохранилищелер түзәргә кирәк. Авыл хуҗалыгы техникасына кагылышлы мәйданда инде телефон алышучылар бар. Запчастьләр вопросы самый проблемный авыл yerinde de, bütün yerde de. Biz barısı bilen de teknik boyunca bütün данныйлар бар, bütün informasiya ve Tatariyadan şılını bilen KAMAZ maşinalar boyunca remont bilen эшлибез. Әлеге түгәрәк өстәлләр бизнес берләштерә дип атала. Бу проектны Бөтен дөнья татар конгрессы Сәүдә һәм сәнәгать палатасы белән берлектә оештырган. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Жиында катнашкан эшмәкәрләрнең күбесе кешеләргә эш урыннары булдыра, ял итү өчен мөмкинлек тудыра. Иң мөһиме яшьләрне туган ягында калдыру өчен көченнән килгәннең барында эшли. Түбән Новгород өлкәсенең Сафаҗәй авылыннан Шамил Нуриманов шундый кешеләрнең берсе. Үзенең уңышлары һәм эшендәге кыенлыклары турында ул безнең иҗат төркеменә сөйләде. Авыл зур, авыл бай Аллага шөкер 5 мәчете, 2000 исенә кешебез бар. Мин кезесенә йорт. Бар фермерларда, бар крупный фермерларда. Данлыклы Сафаҗәй авылында Шамил Нуриманов 28 ел хуҗалык рәисе булып эшли. Терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнәләр. Яшьләр булганда авылның киләчәге өметле ди рәис. Шуңа да үз кызыксындыру алымнары бар аның. Тырышап стройкаларына помогать итәргә истәдер. Үзбасын куярга булышабыз. Зарплатлар яхшы. Барсында бирәбез, бар возможностьлар терлек белән занимайтылсын, пожалуйста. Санаторияларга ибәрәбез үзләрен. Бушлай. Әмма җитәкченең күңелләрне үдә бар. Күпме генә тырышса да яшьләр шәһәр ягын карый. Картая халык, яшьләр китә. Шул проблема. Авылны, телне, гореф-гадәтләрне саклау турында шушындый җыеннарда күрешеп сөйләшүләр бик файдалы дип саный Шамил Нуриманов. Яңалыкта ишетәсең, кешеләрдә күрәсең, ниндидер вопросларыңны решайтәсең. Татарстанга ергә тынганны берле. Күп вопросларны решайт без Татарстан белән. Файдасы күп бу җыелышларның. Шушында килеп төрле төбәкләрдә яшәүче татарлар белән туган телебездә аралашып, рухи яктан баеп, көч алып таралышабыз ди ул. Монда очрашкач, бердәмлекнең зур көч икәнен дә аңлыйлар. Радио Гыймаев, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Сезне көн хәбәрләре белән таныштыруны дәвам итәбез. Татарстанда көннәр җылы торганлыктан кайбер районнарда язгы ташу якынлаша. Карсулары елгаларга көн саен күбрәк агып төшә. Бу районындагы Кыят һәм Килу-Разо авыллары тирәсендәге 2 күпер су астында калган инде. Нурлат районында да түбән урнашкан күпер өстенә су чыккан. Бу урыннарда коткаручылар кизү тора. Халыкны башка урынга күчерәсе юк диләр. Зөя югары Ширмешән елгаларында су тәүлек дәвамында 11 сантиметрга арткан. Ташу прогноз буенча бик көчле булырга тиеш түгел, средний булырга тиеш. Кадәр 5 шарымга кадәр күтәрелер. Шундай прогноз белән көтеп торабыз. Бүгенге көндә турбаларны 6 тартабыз. Бу районында безнең бу районда 386 турба 6 тарттык, 150 шамасы. Татарстан коткаручылары су басудан зыян күрүчеләргә ярдәм усулларын сынап карый. Бүген Казанда махсус өйрәнүләр үтте. Анда 200-дан артык кеше катнаша, 40лап техника җәлеп ителгән. Өйрәнүләрнең сценарие буенча боз ярылу сәбәпле елга уртасында калган балыкчыга һәм су баскан бистә халкына ярдәм кирәк. Бүген хәтта вертолет җәлеп иттеләр. Якын көннәрдә өйрәнүләр республика буенча уздырылачак. Әлегә Рүзәл Шәрипов репортажын карыйк. Елга уртасында балык туткан егеткә ярдәм кирәк. Аның аяк астындагы боз ярылган һәм ул аздан гына су астына китми кала. Бәхеткә янына коткаручылар килеп җитә һәм балыкчыны көймә белән ярга алып чыгалар. Бу өйрәнүләр генә булса да, язын мондый хәлләр белән еш очрашабыз ди коткаручылар.
Безнең структурасы көн сайын йомшара һәм үзгәрә. Әгәр дә боз ярылып кеше су астына китә башласа, вакыт ул минутларга түгел, секундларга китә. Су салкын, кием юешләнә һәм су астына тарта башлый. Шуңа күрә кисәтәбез боз өстеннән балык тоту периодын тамамларга вакыт җитте. Өйрәнүләрдә медицина хезмәткәрләренең әзерлеген дә тикшерәләр. Коткарылган кешегә тиз арада беренче ярдәм күрсәтү усталыгын сыйлар. Язын була торган тагын бер гадәттән тыш хәл ул су басулар. Бүген коткаручыларның мондый очракларга әзерлеге дә тикшерелде. Өйрәнүләр Яңа Сосновка бистәсе мисалында үтә. Янәсе биредәге йортларны су баскан. Аларда яшәүчеләрне куркынычсыз урынга алып чыгарга кирәк. Бәләгә юлыккан кешене коткарыр өчен Ми-8 вертолетын да җәлеп итәләр. Чөнки күргәнебезчә, тирә-якта су, сценарий буенча аның янына гади генә көймәләрдә барып җитеп булмый. Өйрәнүләрдә уйланылганча вертолеттан йорт түбәсенә коткаручы төшә һәм бәләдә калган кешеләрне бу урыннан алып чыга. Аларны очкышта вакытлыча туру урыннарына алып китәләр. Республике создана группировка. Мондый бәләгә тараган кешеләргә ярдәм күрсәтү өчен республикада махсус төркем булдырылды. Аңа 19 мең коткаручы һәм 4 меңнән артык техника кергән. Өйрәнүләр якын арада Татарстанның барлык районнарында уздырылачак. Во всех муниципальных образованиях республики. Казандагы өйрәнүләргә 200 кеше һәм 40лап техника җәлеп ителде. Белгечләр халыкка кар эрегән вакытта аеруча уяу булырга һәм буз өстенә аяк басмаска кирәклеген искәртә. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Быел республика юлларындагы чокыр-чокырлар саны аеруча арткан. Белгечләр моны һава торышының еш кына бер җылытып, бер суытып тору белән аңлата. Кышын бозлы яңгыр яуы да тәэсир ясамыйча калмаган. Халык контроле порталына килгән мөрәҗәгатьләр буенча иң күп чокырлар Әлмәт белән Ярчалыда. Аннан кала Питрәч, Тукай, Югары Услан районнары тора. Юлларны ямап кына проблеманы хәл итеп буламы? Мәсьәләгә Инзилә Хөсәенова ачыклык кертте. Машинаның тәгәрмәше шәһәрдә ватылды. Илшат Закиров Чистай Чаллы якларына йөри, Мәскәүгә барам ди. Әле күптән түгел генә юлда 2 тәгәрмәчен тишеп кайткан, ясатып берничә көндә йөрмәгән, авылга кайтканда кабат тишелә. Яздан соң кар белән бергә эределәр инде алар. Район юлларында йөрерлек, шәһәрдә чокырлар тирәнрәк тә и более опасный. Кичә Казандагы чокырлар турында репортаж күрсәткән идек. Халык Яңа Салмачы бистәсендәге космонавтлар, Ленинградская урамнарындагы Миллениум күперендәге чокырлардан күбрәк зарланды. Соңгысын бүген төнлә ямап та өлгергәннәр. Бармысың чокырлар? Бар. После зимы бик күп. Ремонт, естественно. Дискалар гнется. Булаеш районының Столбище бистәсеннән Атабай авылына илтүче юл. Монда чокырга эләкмичә 1 метр арада уза алмыйсың. Менә монысы кебек тирәне дә, монысы кебек сойрагы да бар. Юллар кошмарный. Йөрү булмый. Пусть дороги делают хорошие. Һәр елны 2-3 тапкыр ясыйлар. Аны бер тапкыр кыйбатка ясасалар күбрәк булыр иде. Андагы чокыр-чакырларны ямау өчен эшчеләр бүген 10 тонна кайнар асфальт бетон катнашмасы алып чыккан. Аны салкын вакытта да түшәргә мөмкин. Ким дигәндә киләсе елга кадәр чыдаячак диләр. До лета, до следующего сезона это будет стоять. Төп сәбәп и климат, и су, переход в весенний период, большая цикличность, плюстан минусқа. Төбәк юлларындагы чокырларны ямау өчен шушы көннәрдә кайнар асфальт бетон катнашмасы җитештерүче 6 завод эшли башлаган. Бу ярты айга иртәрәк. Чокырлар быел шактый күп, былтыргыга караганда бик күп нольдан узыш вакыйгалар булды инде. Температура то минус, то плюс, шунага да бозлы яңгырлар сәбәпле булуда чокырлар быел шактый артыграк. Ел башыннан халык контроле порталына республика юлларындагы хәлдән зарланып 500ләп мөрәҗәгать килгән. Иң күбе Әлмәт, Ярчаллыдан, Питрәч, Тукай, Югары Услан районнарында да юлларның сыйфатыннан канәгать түгелләр. Менә Ярчаллының Сарман тракты ул чокырлар саны күп булган участокларның берсе. Алар монда шулкадәр күп ки, юл салучылар төннән алып таңга кадәр эшләргә мәҗбүр. Машиналар азрак йөргән чакта күбрәк мәйданны ремонтлап өлгерергә тырышалар. Данная технология. Без бу технологияләр ярдәмендә асфальтны салкын көннәрдә дә ямый алабыз. Моның өчен махсус җайланмалар, техника бар.
Бүген Камыдагы кайбер чокырларның тирәнлеге 50 сантиметрга җитә. Монда Бакый Урманчы, Менделеев урамнарын беренче чиратта ремонтларга җыйналар. Быел шәһәр юлларын тәртипкә китерү өчен миллиард 800 мең сум акча бүленеп бирелде. Юллардагы чокырларны ямау эшләре кайчан бетәчәге әлегә төгәл билгеле түгел. Барысы да һава торышы белән бәйле ди белгечләр. Тик шулайда ремонт эшләрен инде май уртасына төгәлләргә планлаштыралар. Инзилә Хөсәенова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстандагы торак бәясе Идел буе федераль округы төбәкләре арасында иң кыйммәтлесе. Квадрат метрларның кайда күпме торганын бүген Реальное время интернет-газетасы язып чыкты. Бүген Рөстәм Миңнеханов гидравлика машиналары һәм системалары компаниясе генераль директоры Артем Молчанов белән очрашты. Бу оешмада насослы һәм компрессорлы җиһазлар ясыйлар. Алар сәнәгатьнең атом һәм җылылык энергетикасында, су хуҗалыгында һәм торак коммуналь тармакта кулланыла. 2012 елда Казань компрессормаш заводы да бу холдинг составына керде. Бүген җитәкчеләр аның узган елгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Атна сайын Татарстан халкы мошенникларга 20 миллион сум акчасын күчерә. Ел башыннан алар кармагына 2000 ярым кеше эләккән инде. Көненә уртача 30 лабы полициягә мөрәҗәгать итә. Хокук сакчылары иң еш алда очраклары исемлеген төзегән. Беренче урын мошенниклар кешеләргә шалтыратып үзләрен банк хезмәткәре дип атый. Татарстан телефон аша алдаучыларның яраткан төбәкләре исемлегендә тора. Безнең алда Мәскәү белән Краснодар крае гына бар. Шулай ук мошенниклар төрле сайтлар аша товар сатып алганда төп башына утырта. Инвестиция кертү юлы белән акча эшләргә үгетли. Яки туганыгыз авариягә юлыкты дип акча таләп итә. Счет һәм картадан акча урлау республикада теркәлгән җинаятьләрнең 4тән 1-ен тәшкил итә. Узган ел аларны ачыклау буенча Татарстан Идел буе округында беренче, Россиядә 3нче урынга чыккан. Соңгы елларда зыян күрүчеләр арасында яшьләр дә арта. Шул ук вакытта яшүсмерләр үзләре дә кыргылдарларга булыша. Яшь үсмерләр белән сөйләшергә кирәк. Аларны тыңларга кирәк, алардан белешергә кирәк. Каян акча алганнарын, шөгыльләре турында. Чөнки хәзерге арада күбәя шундый очраклар, яшь үсмерләрнең курьер булулары. Ул шулай ук җинаятьче булып санала. Шулай әлмәттән 16 яшьлек егет мошенникларның арадашчысы буларак 4 кешене 600 мең сумсыз калдырган. Телефон аша үзләрен полиция хезмәткәре дип атап, Казанда яшәүче бер ханымны да алдаганнар. Кыргылдарларны тотарга ярдәм итүен сорап шалтыраталар. Ул фатирын сатып, аларга 7 миллион сум акча күчергән. Бер ир-аттан кызыгыз авариягә юлыкты дип акча таләп иткәннәр. Әти кеше аны коткарам дип мошенникларга 266 мең сум акча җибәргән. Бүген дөньяда кулланучылар хукукын яклау көне. Роспотребнадзор хезмәткәрләре узган ел азык-төлекнең генә 300дән артык төрен тикшергән. 25 очракта товар тиешле таләпләргә туры килмәгән. Шулай ук кешеләр еш кына намуссыз төзүчеләр кармагына эләгә. Ялган медицина оешмалары белән кредит килешүләре төзи, лицензиясез юридик фирмаларга мөрәҗәгать итә. Узган ел Роспотребнадзор хезмәткәрләре судка 1000 ярымга якын эш тапшырган. Шулай итеп, халык 75 миллион сум акчасын кире кайтара алган. Быел гына 2 ай эчендә 450 партиядан күбрәк алкоголь эчемлекләренең сыйфаты тикшерелде һәм 4,7% аларның таләпләргә туры килми дип ачыкланды. Бу эш безнең бик мөһим көндә бара һәм ул эш алда да киләчәктә дә дәвам итәчәк безнең. Тагын бер атнадан Рамазан ае башлана. Казанның Ярдәм мәчетендә дә аңа әзерлек бара. Быел көн сайын ифтар ашларына 500 кешене җыярга, берәр мең ризык боксларын мохтаҗларга таратырга ниятлиләр. Авыз ачуга мәчеткә йөрүче өлкән яшьтәге кешеләр, физик мөмкинлеге чикле булганнар, күп балалы гаиләләр, төрле иҗтимагый оешма вәкилләре чакырылачак. Рамазан аенда начар күрүчеләрнең икенче төркеме тернәкләндерү курсларын үтә башлый. Алар да ифтар мәҗлесенә киләчәк. Коръән уку дәресләренә аерым игътибар бирелә. Ир кешеләргә таравих намазларында катнашырга чакырам, чөнки ул аның савабы бик күп. Бер намазның укыган намазның савабы 700-гә хәтле тапкырларга була. Изге саваплы эшләрне күбрәк итеп кылырга кирәк. Шәршәмбе хәбәрләре шундый булды. Рекламадан соң иртәге көнгә һава торышы фаразын Эльвина Насыйбуллина җиткерер. Көннәр җылыту белән Казан урамнарыннан гөрләвекләр акты. Бу яз һәркемгә күңел күтәренкелеге һәм бары тик яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Операторыбыз Игорь Романов төшергән матур кадрларны карыйк. Исән-амин булыгыз.
Әлхәмдүлилләһ. Хөрмәтле авылдашлар, кунаклар. 18 март көнне сәгать 11-дә Орша районы Көтек авылы мәчетен ачу тантанасы була. Сезне шушы тантанага көтеп калабыз. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрының март айы гастрольләре. 1-сеннән 7 мартка кадәр Башкортстанда, 15-е Кайбышта, 16-сы 17-се Чувашстанда, 18-е 19-ы Санкт-Петербургта, 20-се 21-е 22-се Казанда. Рәхим итегез. Дум РТ Хош. Тормышыгыздагы мөһим вакыйганы безнең белән кылыгыз. Уңайлы сәфәр һәм яшәү шартлары, отышлы бәяләр. Тәҗрибәле җитәкчеләр, тәүлек буе медицина ярдәме һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен онытылмаслык Хош. Казандагы телефон 8 800 555 92 10. Дум РТ Хош. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Республикабызда климат нормасыннан 6-7 градуска югары температуралы һава торышы урнашты. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда болытлы һава явым-төшем көтелми, температура көндез якынча 5 градус жылы, төнлә 4 градуска кадәр салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарда Түбән Кама, Яшаулы, Алабугада шулай ук болытлы һава көндез 7 градуска кадәр жылы, төнлә 1 градуска кадәр салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава көндез температура уртача +7 градус, төнлә 2 градуска кадәр салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава явым-төшем фаразланмый, көндез уртача 6 градус жылы, төнлә 3 градуска кадәр жылы. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава явым-төшем көтелми, көндез температура якынча 7 градус жылы, төнлә 3 градуска кадәр жылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук болытлы. Явым-төшем ихтималы зур түгел, көндез шулай ук уртача 7 градус жылы, төнлә 1 градуска кадәр. Җомга көнне температура яңадан төшә башлый. Ә чираттагы атмосфера фронты явым-төшемнәр алып киләчәк дип фаразлый синоптиклар. Юлларда бозлавык. Бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык түрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр фаразланмый. Көндез 7 градуска кадәр жылы, төнлә уртача 1 градус жылы. Җил көньяк-көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 68%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студиядә Эльвина Насыбуллина. Сау-сәламәт булыгыз.